Менә бүгенге җыеныбыздан, бүген кабул ителгән стратегиядан нинди уй-хисләр, нинди кичерешләр күңелдә? Милләтебез бар, милләтебез булыр, милләтебез безнең менә бу татар калгында. Бүгенге көндә милләт җыенында тың нимә подъем самосознание булды. Әр кешенеңке менә даже выступленияларын карасак, әймән, бүген әр кем ответственность чувствовать кылды. Ул безнеңке әр кайсыбызның өлеше, кереше, біз бүтін күңелебез белән бер-беребезне тыңлап, әймән, президентыбызны үзебезнең тыңлап. Менә иң интересе Мантимер Шаймиевичны күреп, әймән саулыгына, шул гатьлемаларга рәхәтләнеп, бүтін күңелебез белән масайышып утырдык. Әсибир татарлары килгәнебездә, беләсезме, без бер дәүләт дип киләбез. Әр кайсыбыз да менә Сезгә әйткәндә, күңел генә күтәрелү түгел, милләтнең күтәрелүе дә бүгенге көндә. Ул бит берлек, ул бердәмлек, ул алткы көн. Алткы көндә безнеңки бүгенге менә шушы стратегияны күтәреп ибәрүбез, аны юлга төшереп ибәрүбез, тормышка кертеп ибәрүбез, ул безнеңки эшебез. Ул бит без бергә барыбыз да бергә кул күтәрдек. Ул үзебезнең президентыбызны менә сайлауларда да сүз булды. Әрбер регионнарның, даже космоска барып төшкәннәребез дә үзебезнең халыгыбызның, үзебезнең көчебез. Аның өчен бергә булайык, бердәм булайык. Тапталса да татар, иселсә дә, яшәп килә ничә гасырлар, бетерә алмас дошман татар халкын. Чөнки көчле безнең тамырлар. Бергә булыйк, дуслар. 100 еллыгы белән Татарстан, яраткан Татарстаныбыз, яраткан татарларым, бергә булыйк, бердәм булыйк.